Sələflərimizin yollarından, imamlarının, galimlərimizin yollarından. Agar da birən indi dərəcəli oylar, dərəcəli gıybətlər kilə торган bulsa, onlar özlərinin гадәтенчә укый торган китапларын читкә куеп, менә бик кирәкле булган дәресләрне кешеләргә уната торган булганнар. Һәм безгә менә мәсәлән хәтта хаҗга баручылар аны күрәләр. Хаҗда белгәнебезчә гарәп җирләрендән дә галимнәр бар, шулай бит, галимнәр бар. Менә агар да Рамазан аенда гомрәгә барсаң, күрсен, алар нинди китап укыйлар? Рамазан турында укыйлар. Үзләренең гадәтенчә укый торган китапларын читкә куеп, моның алар укыганнардыр, Бухари, Муслим һәм башка китаплар укыганнар. Рамазан ае җиткәндә алар туктап торалар. Әйдәгез әле Рамазан хакында булган дәресләрне укыйга, өйрәнигә. Чөнки кеше онытучан, шулай бит. Ярый, шәкертләр, галимнәр, алар һәр вакытта кабатлар өйрәнәләр. Алар өчен ул ерак әйбер түгел, ләкин гади халыкка һәр вакытта искә төшү кирәк. Шулай менә хаҗ вакытларында барасың икән, шейхларның дәресләренә барасың, хаҗ вакытында нәрсә турында өйрәтәләр? Хаҗ һәм гомрә. Инде ул хаҗны инде ул ел сайын үтә ул аны. Мөмкин бер елны бер галимнең китабы белән үтә, икенче елны икенче галим китабы белән үтә, ләкин ел сайын кабатлылар. Ел сайын укыйлар, агар хаҗ вакыты җитсә, хаҗ китабын үтә башлыйлар. Әлбәттә, ул галимнәребез моны эшләр беренче булып сәләфләребездән үрнәк алып. Без дә инде шуларга үрнәк алып, иншалла, Рамазан хакында бәләкәй китапчык укып китәрбез. Һәм бу китапчыкның максаты да Рамазанда булган ураза хөкемнәре түгел. Бу безне дәртләндерә торган, безгә көч кертә торган, безне канатландыра торган дәрес булачак иншалла. Хәтта без Рамазан аен киң күңел белән, шатлыклы хәлдә кабул итәр өчен, каршы алыр өчен. Чөнки син ничек каршы аласың Рамазанны, синең Рамазан ае шулай үтәчәк. Беләсеңме? Ни кызганыч, күпчелек вакытта ничек була? Рамазан килеп җитә, Рамазанга кешеләр керәләр, ураза тоталар, инде әлбәттә изгелек бит инде ул ураза тоту, таравих намазлары уку, Коръән уку, булар бөтенсе изгелек. Шушы изгелекләр белән кешенең иманы күтәрелә, һәм тәменә генә кергәч кенә Рамазан эшләп китә, битеп китә. Шулаймы? Шуның өчен ана шундый хәлдә калмас өчен безгә алдан ук өйрәнү ул әлбәттә яхшырак. Алдан ук Рамазан аена әзерләнеп керү, аны каршы алу, алдан ук үзеңне әзерләү Рамазанга, менә бу инде икенче хәл. Бу инде икенче хәл, һәм сәләфләребез менә шундый булганнар. Сәләфләребез, алар безгә үрнәк булучы кешеләр, алар Рамазанга алдан ук әзерләнгәннәр. Хәтта шундый уңайсыз хәлдә калмас өчен.